решили провести такое необычное мероприятие для города Нурлат. Нурлат шәһәре өчен шундый гадәти булмаган чара үткәрергә булдык. Бу ярышлар бөтен ил буенча уздырыла. Алар кич һәм чыныктыру күнекмәләрен үз иченә ала. Спортчылар дистанцияны билгеләнгән вакыт эчендә каралган биремнәрне үтәп узарга тиеш. Тизрәк үтсәләр вакытлары да яхшырак булачак. Катнашырга теләүчеләр өчен яшь чикләүләре юк. Хәтта кызлар да катнаша ала. И чем, соответственно, быстрее выполнит. Планетада зур үсеш алучы спорт хәрәкәте, барлык төр мускулларны ныгытуга юнәлтелгән интенсив күнекмәләр, барлык биремнәрне бер-бер артлы ял итмичә башкару, булар барысы да кроссфит. Бүген аны яуларга 5 кыз һәм 10лап егет алынды. Шәһәребез өчен үзгә спорт ярышы булгангамы катнашучылар күп җыелмады. Теләүчеләре дә әллә кыенсынды, әллә баштан күзәтеп кенә торыйм дип уйлады. Ярышлар башлангач кайберәүләрнең нигә каушап калганы ачыкланды анысы. Кроссфит стартына беренче булып чыккан Рушана Исмәгыйлова һәм Ольга Казакова чыгышы ярышларның никадәр катлаулы икәнен күрсәтте. Авыр йөк машинасы кипшәген 8 тапкыр әйләндерү, гимнастик снарядка 20 тапкыр сикереп менү, җирдән гәүдәне күтәрү, 20 килограммнан артык авырлыгы булган тимер дискны күтәреп күнекмәләр ясау, нәфис кызлар биремнәр азагына җиткәндә шапыр тиргә батты. Не первый раз я участвовать в таких соревнованиях. Беренче тапкыр гына катнашмыйм. Лениногорскида фитнес мәктәбендә укыганда үткәрелгән ярышларда катнашкан идем. Ярышларның авырлыклары бар. Тик тренер буларак түземлегем җитте дип саныйм. Güzel затлар ярышкан арада ир-егетләр күзәтеп кенә калмады, мускулларын чыныктыра торды. Һәм бик урынлы, чөнки күбрәк көчле затлар үз итүче кроссфитта җиңеп чыгар өчен аларга бөтен физик мөмкинлекләрен эшкә җигәргә туры килде. Турникта 30 тапкыр тартылу гына да ни тора. Моннан тыш авыр гимнастика снарядларын күтәрү дә күп көч таләп итә. Беренче булып дистанциягә баскан Владимир Чибизин һәм Эмиль Газизов барлык этапларны төгәл һәм таләпләргә туры китереп узып чыкканда көч хәл белән сулыш ала иде. Первый раз тяжело, очень тяжело. Беренче тапкыр катнашам, шуңа да авыр булды. Иң катлаулысы турникта тартылу дип саныйм. Кипчәкләрне әйләндергәннән соң бу этапка көчем җитеп бетмәде. Югарырак уңышларга ирешер өчен тагы да күбрәк шөгыльләнергә кирәк дип саныйм. Кроссфит ярышлары исә шәһәрлеләр өчен бәйрәмгә әверелде. Олылар ярышкан арада яшь нурлатлылар катнашында төрле уен конкурслар үткәрелде. Ә менә шәһәребездә узган тәүге чемпионатта җиңүчеләр чара азагында медаль, кубоклар һәм сертификатлар белән бүләкләнде.